термос. Нишләтергә аны? Нәрсәне, Дим-Димыч? Ой, сез мондамыни? Туңдырманы дим. Ничек инде? Аша! Ярамый. Дим-Димыч, син авырыйсың әллә? Юк, бу әнигә бүләк иде. 8 март бит бүген. Алайса бүләкне тапшырырга кирәк. Без әнине әти белән бергәләп котларга дип сөйләшкән идек. Әтиң нәрсә бүләк итә? Белмим. Тик ул кайтканчы туңдырма эреп бетә. Суыткыч бар бит. Анда куйсаң, әни күрәчәк. Алай кызыкта булмый. Кая яшерим микән? Мин беләм кая. Әтиеңнең эш бүлмәсенә. Ә туңдырманы кайда сакларга инде? Суыткыч та юк. Ә син әнә тигәр җаны ачып кара. Монда термос? Миңа нәрсәгә соң ул? Термоста кайнар әйберләр саклыйлар. Туңдырманда эреп бетәчәк. Эремәячәк. Термос ул берсе эченә икенчесе куелган 2 савыт. Алар арасында бушлык. Бөтен хикмәт тә шунда. Чөнки бушлык җылыны үткәрми. Әгәр дә термосның эчендә кайнар чәй булса, бушлык җылыга чыгып китәргә ирек бирми. Ә инде эчтә туңдырма булса, ул бушлык аны җылынудан саклый. Термос кайнарны кайнар, салкынны салкын итеп тота. Булды. Киттем. Бераз уйнап киләм. Рәхмәт тә әйтмәде. Шулай бит, Нолик. Син кайда, Нолик? Мин анда. Кайда? Термоста. Ничек эләктең син анда? Бушлыкның кайда икәнен карыйсың килгән инде. Тик син анда бернигә дә кагылма. Телең белән металл кагасын фольганы ялый күрмә. Салкында тел металлга ябышып кала. Аңламадым. Ябыштың дамыни? Ычкындырып кара. Буламы? Юк. Ә фольгага өреп карасаң? Юк. Ярый, көт, Дим-Димыч кайтам. Кыш көне кыздар, яңа ел, бүләкләр, йомшак кар, тимер аяклар, чаналар. Ләкин салкын җитди әйбер. Аның белән шаярмыйлар. Иң мөһиме җылы киенергә, башка бүрек кияргә, ә муенга шарф урарга кирәк. Шул чакта томау да төшми, тамак та авыртмый. Ә кулларны саклау өчен бияләй киегез. Салкында юеш каталар белән җигреп йөрмәгез. Алайса һич шиксез авыртырсыз. Менә тагын нәрсә. Зинһар, салкында төрле җүләрлекләр эшләмәгез. Кар ашарга яки тимер кыймаларны, тоткаларны яларга кирәкми. Телең тимергә ябышып калса, берни белән дә кубарып алып булмас. Эш сезгә шатлыклар гына китерсен. Дим-Димыч, анда Нолик ябышкан. Кайда? Термоста, тизрәк. Аннары аңлатыр. Әти, син кайттың дамыни? Әти, нигә син минем бүләкне аласың? Нинди синең бүләк тагын? Менә бу. Ничек итеп синеке ул? Эй, егетләр, ни эшлисез сез анда? Юк, булай гына. Мин сиңа сюрприз әзерләгән идем. 8 март белән котлыйм. Термос, шәп бүләк. Рәхмәт. Ә эчендә нәрсә аның? Белмим. Ә анда миннән бүләк. Эскимо. Мин яраткан туңдырма. Ничек эләккән ул анда? Рәхмәт сезгә, кадерлеләрем. Ох, Нолик, куркыттың бит син мине. Ярый әле шүрепкә әйләнергә. Башың эшләгән. Авыртамы телең? Сөйләшә аласыңмы соң?
Ух, ярар алайса. Әйдә йөгердек. Әнисәйне дә 8 март белән котлыйсыбыз бар. Симканы да. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кем нәрсең ул фиксиләр